Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Безнең һәр барчабызның да аралаша торган, дуслашып йөри торган, я булмаса буш вакытыбызны, эш вакытыбызны үткәрә торган дусларыбыз, һәм дә ки аралашып йөргән кешеләребез була. Алар төрле милләттән, төрле диндә булырга мөмкиннәр. Шулай да аларны берләштерүче бер әйбер бар. Алар, мәсәлән, безгә куаныш, шатлык бирүче яки кәефебезне төшерүче һәм алар белән вакыт үткәрергә уңайсыз булганнары бар. Бар кайберләре сиңа рәхәтлек бирәләр. Сөйләшеп утырасың да, алар белән аерыласы килми, яшәү яме туа һәм гомумән алганда синең кәефең күтәренке булып кала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: бер мөселман икенче мөселманның күңеленә һәр вакыт куаныш, шатлык китерергә тырышырга тиеш. Ягъни аралашкан, сөйләшкән вакытта мин бу кешедән нәрсә алам икән дип түгел, мин бу кешегә нәрсә бирә алам икән дип уйларга тиешсең. Менә бу ислам диненең төп нигезләренең берсе. Һәм ул сөйләшү, аралашуга гына түгел. Ял иткәндә, эшләгән вакытта, менә минем кардәшемә уңайлы булсын, аның күңеле күтәрелсен, аңа куаныш, шатлык булсын әле дип теләү. Шуңа күрә дә үзем башлап сәлам бирү, елмаю, берәр бәйрәме булса аны котлау, матур сүз әйтеп кую, бәлки яңа кием алгандыр, кара әле сиңа килешә икән дип шулай мактап куюлар, булар бөтенесе дә ислам динендә күркәм гадәтләр. Һәр вакытта бер-беребезгә сүз җәллибез, сәлам бирергә җәллибез. Мин сине яратам дип әйтергә сүз кызганабыз. Менә бу яратам дигән сүз ул бит ир белән хатын арасында гына түгел. Әтиеңгә, әниеңгә, кардәшеңгә Аллаһ ризалыгы өчен мин сине яратам, якын итәм дип әйтүгә сүз кызганабыз кайчагында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне бер-беребезгә куаныш, шатлык китерергә өйрәтә. Бер-берегезне яратыгыз ди. Сез кемгәдер куаныш, шатлык китергән кебек, сезгә дә шулай ук куаныш, шатлык китерерләр ди. Һәм дә инде әгәр дә кайгылы берәр хәбәр булса, ул вакытта мөселман кардәшеңә шушы хәбәрне, шушы яңалыкны ничектер җылырак итеп илтеп китерегез ди. Әнде Али радиллаһу анһу да әйтә: иң яман кеше шул ди, кем янында син үзеңне иркен тота алмыйсың ди. Әнә чыннан да бар шундый кешеләр, без алар янында ниндидер роль башкарырга һәм роль уйнарга тиешбез. Әйтик, мәсәлән, утырабыз, уйнап көлә алмыйбыз, теләгән сүзебезне әйтә алмыйбыз, бу ничек кабул итәр, бу ничек карар икән, үпкәләмәс микән, я булмаса анда башка кешегә барып тапшырмас микән дип, шулай дип уйлыйбыз. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның мисалында без моны күрә алабыз ки, аның хәдисендә күрә алабыз ки, әгәр ди бер-береңгә матур һәм дә ки җылы хисләр тудыручы булсаң, ул вакытта син уңайсызланмыйсың. Уңайсызланмыйсың үзеңне аның алдында тотарга һәм уңайсызланмыйсың аның белән матур мөгамәләдә булырга. Бит бер-берең белән аралашып сөйләшүдән кала бу дөньяда кадерле әйберләр юк. Бу дөнья малы ул тузан. Акча ул тузанга әйләнә. Алтын, көмешләр дә җир астына кирип бата. Кала синең мөнәсәбәтләрең. Кеше белән кеше мөнәсәбәте, дустың белән дустың мөнәсәбәте, гаилә мөнәсәбәтләре. Шушылардан бит безнең барлыкка килә әҗр савапларыбыз. Чыннан да, әгәр игътибар итсәк савапларга, ул бит саваплар тик тымалдан барлыкка килми. Ул абстракт сүз түгел. Ул мөнәсәбәтләрдән барлыкка килә торган әйбер. Һәр савап та ул бәйле мөнәсәбәт белән. Агач утыртасың икән, бу агачтан кеше, башка кеше җимешеннән авыз итсә, сиңа савап була. Аның бит максаты шул агач утырту үзе генә түгел. Юлда бер чүп ята икән, аны алып куясың, димәк ул кемгәдер кымачауламый, чисталык белән кемнеңдер кәефе күтәрелә. Аның бит максаты шул. Чүп алып ыргыту үзе бер, әйтик, саваплы эш кенә түгел, аның нәтиҗәсе сиңа савап бирә. Һәм һәрбер гамәлдә шулай. Садака бирдеңме, ризык ашаттыңмы, елмаеп карадыңмы, булар бит бөтенесе дә мөгамәләдән килә. Сиңа карата башка кешенең мөнәсәбәте, аның турында кайгыртуың,
Аныңа күңелле, шатлыклы хисләр бүләк итүен. Менә булар бит, мөхтәрәм кардәшләр, савап. Шуңа күрә дә кичкенә генә бер хадис. Үзеңнең кардәшеңне куаныш, шатлык бүләк ит. Аңа бәхет, сәгадәт бүләк ит дигән сүз ул гомумән алганда кешеләргә карата яхшы мөгамәләдә бул, аларны ярат, аларга файда китерергә тырыш, кая гына булсаң да.